Габдулла Тукай, тәсир, гомернең иң читен, җайсыз, уңайсыз бер минутында, әгәр янсам каты хәсрәт вә кайгының минутында, укыйм тиз-тиз күңелдән, гаҗәеп бер сүрә Коръәннән. Газаплар мәгънәви бер кул илән алынадыр җаннан. Ұша дилдән бүтін шик-шипхәләр, һәм мин җылый башлыйм, яңакларны мөкаддәс күз яшемнән әнҗели башлыйм. Бүтенләй сафлана күңелем, укыйм иман, булам мин, килә рәхәт җиңеллекләр, һәләс булам авыр йөгдин. Ходая, син тыйган эшләр тәмам, әктәк вә әптәр дим. Ием бош сәҗдәгә, Аллаһы хак, Аллаһ әкбәр дим.